28 августта Зәйбе Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссияның күчмә утырышын уздырды. Анда Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Илшат Әминов 5 район башлыгы делегация белән катнашты. Безнең үзешчән коллективлар эшләп тора. Тугай фольклор ансамбле. Телне саклау, гырыф-гадәтләрне, йолаларыбызны саклау өстендә бик ныгытып без эшлибез. Элеккеге җырларыбызны, биюләребезне өйрәнәбез. Татар фольклор коллективы Мизгел эшләп, яңарак коллектив әле яңа эшли башлады. Аның да мөнәҗәтләр, бәйтләр, татар бәйрәмнәре, кичәләр, бик матур чаралар үткәрә идек. Менә бу пандемия вакыты белән генә генә сүрелеп тордык. Шулай да менә ышанабыз инде яңа иҗат сезоннарын ачып җибәреп, яңа коллективлар, яңа көчләр җыеп, матур яшьләребезне, балаларыбызны шул коллективларга кертеп җибәреп, матур иттереп эшләп җибәрергә дип уйлыйбыз. Гырыф-гадәтләр, йолалар, бәйрәмнәребезне без белмәсәк, безнең киләчәгебез булмый. Утырышның пленар өлешле Имәнле баш мәдәният йортында узды. Аңа кадәр кунаклар төрле күренешләр, күргәзмәләр карады, кул эшләре осталары белән танышты. Җырлы биюле уеннардан Марат Әхмәтов белән район башлыгы Разиф Кәримов та читтә калмады. Милләт йөзе, йола гадәтләр дә шул. Пленар утырышта Разиф Кәримов кунакларны сәламләп, районда телне саклау эше торышын бәян итте. Марат Әхмәтов Кама Орьягы районнарында татар телен үстерү, аерым алганда бу юнәлештә мәдәният, мәгариф, масса күләм мәгълүмат чаралары эшенә анализ ясап бәя бирде. Татар халкының искиткеч бай тарихы, тәрбия зиннәтләре бар. Әдәбият милләтнең иҗат хәзинәсе. Ул үзенә халыкның зират акылын, тәҗрибәсен, сәләтен, хыял өметләрен, дөньяга карашын сыйдырган. Район китапханәләре китап аша балаларга кичкенәдән шушы кыйммәтләргә мәхәббәт тәрбияли. Җәмгыять, интернет, телевизор, телефон, планшет белән сихерләнгән чорда китапханәчеләр балаларны тылсымлы китап дөньясына тарту өстендә эшлиләр. Бу максаттан төрле укулар, әдәби кичәләр, язучылар белән очрашулар оештырыла. Марат Готович игътибарыннан райондагы урып җыю эше, аеруча Зәй агрофирмасы Аксар бүлекчәсенең чөгендер сынау участогында читтә калмады. Бирдә татлы тамырның 64 сорты сынала. Аннан кунаклар Сөппух Рафиков исемендәге үзәк китапханәдә булып, күргәзмәләр, төрле күренешләр карады. Бу тел проблемасына кереп, аның белән шөгыльләнә башлагач, инде ул махсус президент каршындагы комиссияне җитәкләү йөкләнелде бит. Бик күп проблемалар барлыгы һәм бу проблеманың бик тирән икәнлеге ачыклана башлады инде. Ул белем бирү өлкәсендә дә, мәдәният эшчәнлегендә, безнең милли басмаларга мөнәсәбәт, шул ук вакытта хөкүмәт, министрлыклар, җирле муниципаль хакимиятләрнең дә бу проблемаларга мөнәсәбәте күңелдә хайран гына борчулар уята. Һәм инде менә бер сартыннан берсе нидер излекле чаралар күрә башладык. Әлбәттә, иң беренче чиратта безгә максат куярга кирәк, үзебезнең милләттәшләребезнең йөрәгенә, күңеленә барып җитәргә. Телгә инде миңа тормыш ихтыяҗымдан кирәге бармы соң дигән сорау белән түгел, мин бит инде татар, мин горур булдыклы белемле халык, бай тарихы бар халкымның, дәүләтчелеге булган халкымның. Мин үз телемне камил белергә тиеш бит дигән менә шундый бер рухи ихтыяҗ уяту мәсьәләсендә безнең комиссиядә шул ук вакытта бу рухи кыйммәтләргә үзенең хезмәт вазифасы белән бәйле булган безнең министрлыклар, хөкүмәт структуралары бар бит инде. Һәр районда муниципаль учреждениялар бар, шу тармакка хезмәт итәләр. Менә шулар белән берлектә безгә иң мөһиме мөмкинлек тудырырга һәм халык күңелен уятырга, милләттәшләр күңелен. Әлбәттә, җитәкчеләр беренче чиратта шәхси үрнәк күрсәтәләр. Чөнки алар трибуна тоталар. Алар һәр очрашу үзенә күрә бер аудитория. Менә телебезнең матурлыгын җиткерә алсак, бәлки халык күңеленә, милләттәшләребез күңеленә барып җитәргә җиңелрәк булыр безгә. Эш җиңел бармас. Мин килдем дә, күрдем дә җиңдек дип әйтә алмыйм. Чөнки бу хәтта басуда икмәк үстерү генә дә түгел. Инде күп еллар шуның белән шөгыльләнсәм дә, биредә безгә һәр адымны санап, үлчәп, шул ук вакытта башка милләтләргә үзебезнең ихтирам мөнәсәбәтебезне саклап, бергәләп шулай аңлашып матур эшләргә кирәк булачак. Марат Әхмәтов соңыннан татар теле укытучылары белән очрашып, аралашты. Анда татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре кызыл җеп булып сузылып барды. Чынлап әйткәндә, бу безнең комиссияның эшен башлыгына, чөнки менә бөтен районнарда бу утырышлар үзе, анда төп параметрлар карала, нәрсә һәр районда нәрсә эшләргә кирәк.
Күпме балалар татар телендә укый, күпме балалар татар телендә тәрбия ала, күпме матбугат чаралары алына районда, күпме мәдәният сарайлары татар телендә эшли. Менә шул параметрларны җыеп алгач, бер нәтиҗә эшләргә була. Татар теленең ничек куллана һәр районда. Һәм ничек эшләргә кирәк бу татар телен куллану үстерү өчен. Менә шуңа күрә мин бик шатлы бүген менә Зайранда да сөйләделәр. Безнең районның Зайранда эшләр яхшы бара. Зариф Галиевич бик каты эшли һәм динамика бик көчле. Татар теле киләчәктә монда зур кылач белән бөтен учреждениеләрдә, бөтен мәктәпләрдә кулланылыр дип ышанабыз. Шуңа күрә президент әйткәнчә, бу һәрбер кеше үзеннән башлары тиеш. Менә без үзебездән башласак, татар телен кулланып, балаларны өйрәтсәк, безнең татар теле яшәячәк һәм киләчәк буыннарга тапшырылачак. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.